Шуннан соң Раббы бер зур балыкка Юнысны йотарга кушты. Юныс 3 көн вә 3 төн шул балыкның карынында булды. Юныс балыкның карыныннан Раббы Алласына шундый дуга кылды. Бәләгә юлыккан вакытымда Раббыга ялвардым, һәм ул миңа җавап бирде. Үлеләр аймагының төпкеленнән мин ярдәм сорадым, һәм син тавышымны ишеттең. Син мине тирәнгә, диңгез төбенә төшердең. Ташкын суларың мине чылгап алды. Иркәш-иркәш суларың һәм дулкыннарың бөтенесе минем өстән узды. Хозурыңнан сөрелдем, тик шулай да синең изге йортыңны яңадан күрермен дидем. Сулар мине тәмам чырнап алды. Төпсез упкын кычагына эләктем. Башыма диңгез үләннәре уралды. Тауларның нигезенә кадәр иңдем. Җир карынында мәңгелеккә бикләндем. Әмма син, Раббы Аллам, мине үлем упкыныннан чыгардың. Жаным хәлдән тайып, мин Раббыны искә төшердем. Һәм минем дугам сиңа, синең изге йортыңа барып иреште. Яраксыз путларга табынучылар үзләренә кылынасы мәрхәмәттән баш тартты. Ә мин сиңа шөкер итеп курбан китерермен, әйткән нәзерләремне үтәрмен. Котылу Раббыдандыр. Шуннан Раббы балыкка Юнысны коры җиргә кысып чыгарырга кушты.